күн, исәмсез хөрмәтле коллегалар, бүген Татар информ матбугат үзәгендә без Австралия татарлары белән очрашабыз. Безнең кунакларыбыз Суфия Павалиева, шагыйрә, Австралиянең татар-башкорт җәмгыяте әгъзасы, Айсылу Садри һәм Зөһрә Садри. Исәмсез хөрмәтле кунаклар. Рәхим итегез безнең матбугат үзәгенә һәм инде беренче сорау сезгә мондый булыр. Һәрберегезнең үз язмышы әлбәттә, менә читкә ничек килеп чыктыгыз сез? Читтә күпме гомер кичерәсез? Язмышыгыз ничек шунда сезне ташлады? Суфия апа, сездән башлыйбызмы? Ассаламу алейкум, кадерле милләттәшләр. Без Австралиядә яшәгәнне хәзер 37 ел булды. Безнең бабаларымыз 16-18 яшьләрендә менә Татарстанның Аббас районы һәм Көкмәр районнарыннан Кытайның Үрümчи каласына 1881 елларда киткәннәр инде. Шул вакытның өзидә алар яшь балалар булган. Алар Кытайда Үрümчи шәһәрендә төпләнеп, гаилә курып, балалар үстереп, телне саклап, милләтне, гурып-гадәтне саклап яшәгәннәр. Biz аларның менә 3-нче, 4-нче буыннарыбыз инде. Татарстандан айырылып киткәнне 150 ел булса да, biz татар телен, динне, гурып-гадәтне саклап килдек. Безнең әти-әниләремезгә булган безнең рәхмәтimiz бик зур. Безне телне сакларга, динне, гурып-гадәтне сакларга алар күп ярдәм иттеләр инде. Үзебез Аделайт каласында яшәгәнебезгә менә хәзер 37 ел булды. Шуннан бери безнең татар-башкорт җәмгыятебез бар, татар мәктәбебез бар. Татар мәктәбе якшәмбелек мәктәп атнада бер мәртәбә эшләй. Аны минең сеңелләрем менә 35 ел бер сеңлемдә утыра Мөшәррәф менә шул мәктәпнең башламчысы, мөдире һәм укытучысы булып бер тиендә акча таләп итмичә балаларны тәрбияләп, татар балалары итеп чыгарга күп көч кушты. Ул балаларның хәзер балалары бар. Ул Мөшәррәф укыткан яшь балалар зур булып, татар телләрен өйрәнеп, татарча сөйләп, татарча биеп дигән шикелле гурып-гадәтне саклап, аларның балалары да хәзер инде мәктәпләргә йөрә башлады, 2-нче буын. Аннан башка безнең татар-башкорт җәмгыятебездә күп фәгалиятләр бар монда. Иң беренчесе Сабан тойдан башласак, икенчесе Токай кичәсе һәм Курбан бәйрәме, Ураза бәйрәме шикелле, аннан башка туган көннәр, әти-әниләр көннәре шикелле көннәрне тәбрикләп үткәрәбез. Бүтүнсе татар телендә булганда. Аннан башка төрле фәгалиятләр бар. Безнең балаларыбыз Татарстанга килә, сәләтләргә катнаша. Минем кызым 98 елы сәләткә катнашкан иде. Ана Мөшәррәфнең кызлары килеп катнашты. Хәзердә сеңлем 3 кызны сәләт лагерына алып кайтты инде. Бездәге хәлләр хәзергә шулай сорауларың бирсәң, мин шуңа карап җавап бирәм инде. Әлбәттә, сораулар бирелер. Журналистларыбыз да бирер. Шулай безне онлайннан караучы журналистларга WhatsApp 8927 037 91 10 8927 037 91 10. Әгәр дә коллегалар сорауларыгыз булса, онлайннан караучы коллегаларга дәшәм, сорауларыгызны язып җибәрегез менә шушы номерга, WhatsAppка. Айсылу, сезнең тарихта кызык безгә. Кнопкага басып сөйләп калыгыз. Мен беренче тапкыр бит шуңа күрә белмим. Хәерле көн, милләттәшләр, журналистлар. Минем исемем Айсылу. Мин Татарстанда туып үскән бала инде. Казанда тудым, Чаллыда үстем, мәктәпне Чаллыда бетердем. 2009 елда менә язмышым мине ирем белән таныштырды. Ирем Австралия татары булып чыкты. Без аның белән татарча гына сөйләшеп, бер-беребезне аңлашып, шулай бер-беребезгә хисләребез бар икәнен аңладык. Һәм мин 2011 елда Австралиягә киттем. Менә шул вакыттан бирле мин анда яшим.
Хәзер 7 ел була инде. Иремнең гаиләсе мине бик җылы каршы алды. Анда ияләшү авыр булды дип әйтмәс идем, чөнки мин анда барып җиттем дә бер бәйрәмнән икенче бәйрәм китте. Куна башлары бөтенесе мине үзләренең күптән белгән туганы кебек каршы алдылар. Менә Аделаидада бит инде без яшәдек. София апа әйткәнчә, сабан туйларда үткәрелде, Тукай кичәләре, дини бәйрәмнәрне дә менә бөтен гаилә бергә җыелып үткәрә, бөтен татарлар бергә җыелып. Шулай хәтта әле без бер вакытны спектакльләрдә куеп йөрдек үзебез, җырлап. Менә шулай. Хәзер безнең 2 бала бар, 2 бала үстереп ятабыз, 2 кыз. Равил иптәшем белән. Сораулар булса, әлбәттә. Австралиядә балаларны татар итеп тәрбияләү турында без әлбәттә әле сөйләшербез. Хәзер Зухра, сезгә сүз. Рәхим итегез. Әйе. Исәнмесез, минем исмем Зухра Садри. Мин Австралиянең Adelaide шәһәрендә туып үстем. Мин шул 2003 ел Татарстанга беренче тапкыр килдем. Шул минем бүтән гомерем шул Аделаида булды. Мин шул өйдә әнием белән бергә татарча сөйләшеп, татарча да шунда өйрәндем һәм шимбә көн 2 сәгатькә татар мәктәбебез бар иде, шунда укыдым. Менә Айсылу, Зухра, күбрәк сезгәдер инде бу сорау, чөнки сез кичкенә балалар үстерәсез. Зухраның кызы, ул баласы монда. Әгәр дә мөмкин булса, ул кирер, без аны күрербез, кичкенә генә кыз, Зилия исемле. Нәрсә кызыксындыра? Менә балаларны татар итеп үстерү өчен бүген Австралиядә мөмкинлекләр бармы? Бар. Әйе. Нинди мөмкинлекләр мәсәлән? Менә без монда Татарстанда яшәп, шушы татар телендә, татар дөньясында куйнап, балаларны татар итеп үстерү бик кыен дип саныйбыз үзебез. Сезгә карыйбыз да сокланабыз, чөнки тел дә сакланган, гореф-гадәтләр сакланган, милләтебез саклана. Менә сез моңа ничек ирешәсез? Минем 16 айлык кызым бар. Мин шул балабыз булат дип өйрәнгәндә, мин бик теләгән идем, кызым татарча сөйләсен дип. Минем ирем үзе англис, ул татарча сөйләми, әмма ул да өйрәнергә тырыша. Австралиядә тел бик мөһим дияләр. Әгәр бала 1, 2, 3, 4 телне сөйләй алса, ул бик әйбәт дияләр. Шуңа күрә без икебез дә бергәләшеп шул Зилиягә татарчаны бик өйрәтергә тырышабыз. Әмма ул миңа уңай эш түгел. Үзем татарчаны әйбәт сөйләй алмыйм. Мин шул өйдә генә сөйләгән идем татарча, минем белгән вокабулярием бик гади генә дип уйлыйм. Шуңа күрә шул Зилия мин шул авырлы булган вакытта минем ниятым бар иде, шул мин үзем әгәр татарчаны әйбәтрәк өйрәнмәсәм, Зилиягә өйрәтә алмыйм дип уйлаган идем. Шуңа хәзердә шул үзем күбрәк укып, күбрәк сөйләп, азардан минем үземдән татарчам да әйбәтрәк булып килә. Шул хәзергә Зилия кичкенә әле, шул Зилия белән татарча сөйләшәбез. Мин шул Зилия белән гел татарча гына сөйлим. Ирем шул англисча сөйли һәм белгән татарча сүзләрне дә кушып сөйли аңа. Мин шул мондан татарча китапларны алып укыйбыз бергәләп, шигырьләрне сөйлибез, әмма анда китапларны алырга бераз кыйнрак була. Бездә монда инде туганнар бар, алар килгәндә китапларны алып киләләр, әмма минемчә китаплар җитми. Шуңа күрә мин шул англис телендәге китапларны алып, аларны татарчага тәрҗемә итәм. Хәзергә кадәр шул 100 китапны тәрҗемә иттем. Ул да миңа бик авыр эш булды. Иң авалдан шул мин бик гади гына китапларны алып укысам, мин аларны тәрҗемә итәргә грамматика, vocabulary җитмәгән иде. Шул эшне кылып,
өзімге де пайда болды. Шуңа, Құдай берсе, Зилияға да пайдалы була, миңа да бик көп пайда чыкты шундан. Менә телне өйрәнү дигәннән китаплар турында сүз чыкты. Әлбәттә, балалар хәзер бит инде заманча китап белән генә канәгатьләндереп булмый балаларны. Сезгә шул татар теле тапшырулар, менә сез бит инде спутник каналлардан карыйсыздыр. Татар теле тапшырулар, җырлар, мультфильмнар, фильмнар, кинолар җитә дип саныйсызмы сез? Менә татар телен шарлап тору өчен. Суфия апа, сезгә дә менә бу сорау. Мен ойлауымда біздің балалар енді біз өзіміздің мындан алып барған татар китаплары, рәсімлі китаплар, түрлі кассеталар, түрлі фильмларныкын алып барып көрсетеміз. Енді балалар қазір интернетке кіріп, кішкене балалар қарай алмай аны, интернетке де кірерге біз балаларға көп уақытта кішкене балалар кірмейді. Өзімізде нәрсе бар, соны үйретеміз енді. Бұл тіл ең мұхимі әниден. Әни балаға нечік тәрбие берем, нечік тілні үйреті, ол баладан тілні, әниден тілні алу балаға жеңіл бола. Анан соң енді мәктепке кіріп кеткеш, ол үйге келгендегіне біз татарша сөйлейміз, қалған уақыты бәрі мәктепте инглизше бола. Соның үшін бізде қазір енді өзімізде бар китапларны, бар кассеталарны, бар хикаяларны ғана балаларға сөйлеп, аларға сол тәрбие береміз. Өзімізде әтияниден қалған бұрынғы ғұрып ғадәтлер, тіллер, мақаллар, шиғырлар, сол шекілді. Алар білен балаларын тәрбиелеп келдік енді. Енді қазіргі бәбәйлерге 1-2 яшылық, 3-4 яшылық балаларға енді әнилер өзлері бек күш шығараға керек енді. Біз күшіміз жеткенше бар китапларымыздан алып барамыз. Мен әр жылы келем, енді 25 кило жүк бола бізге. Соны шамаданға сол қатлы жетерлік толтырып алып барамыз. Анан соң оны мәктеплерге береміз. Мәктепте мына мүшәрәп балаларға сол бойынша дәріс бере, үйрете, оқыта, хикаяларны, кассеталарны, мультфильмларны көрсетелер енді. Біздің бар алатырғанымыз Татарстаннан. Башқа яқтымызға бір татарша бір келмейінді. Мұнда тілні сақлауда көбінде енді китап журналлардан башқа ең мұхимі балаларға әниден енді. Әни өзі тілні әйбәтті үйретіндісе балаларға үйрете біле деп көреймін. Мұнда да шолайым Татарстанда енді әнилер баланың ең зор оқытушысы. Анан қалса мәктепке барғанда енді олар өзінің орысша тілі білен болып кетен. Мәктепке кіргенге қатлы балаларын тәрбиелеу, татар етіп шығу әненің вазифасы. Мұнда да ойлаймын мәктепте қыса диялар, мұнда татар тіллерін қысқан білен бәрі әни білен әтінің тілін қысмайлар, үйрегін қысмайлар. Тіл өзімізде еркін. Аны бір кіші келіп қысқыш білен қызып сен сөйлеме деп айтмайлар енді. Соның үшін балаларға әти әненің ролы бек күшлі тілні үйренуді. Енді мәктепте қыссын ярый, хөкімет өзі қысса ярый, оны хөкіметтің іші біз білмейміз енді. Ол тілні жоғалтты, қысты деп елап қақшап отыру бізге лайық түгел. Тілні сақлау әр бір татар әти әненің, татар яшьләрнең, татар болған кішінің өзінің вазифасы. Dünyada tatar болып яшейкен тілні жоғалтмаслық керек енді. Башқа тіллеріне бір кішіге айтқан 70 түрлі яшьләргә хөнәр аз деген. Мен өзім 8-9 тілді сөйләшем, білем. Ол шол бойынша да мен Әділайт шәһәрендә жолай оқытушылық эшләп келдім, тәрҗеманлык белән бергә. Тіл болса, сіз қая барсаңыз да іш таба біләсіз. Кішінікке де құрметіңіз де күшлі бола. Башқа кішілерде сізге қарап ол тілінің білгішлігін білгәш, бұл кіші деген кіші емес екен деп те қарап қоялар. Қайсы жақларда тіл білмесең, орысша білмеймін деп біз мұнда тұрсақ, бізге де кішілер башқаша қарайсың, неге орысша білмейсің деп енді. Сол үшін тілні үйрену әр бір кішінің вазифасы, һәм өз тілін сақлау тағы әр бір кішінің өз вазифасы. Балаларына тәрбиелеу, тілін сақлау біз
татар милләтенең өзенең иң зур вазифасы. Безнең тілімізді бір кім дә қысмайды, хәзер әйткән шекелле, ул тілімізді саклау өзімізгә бәйләнешле инде. Хөрмәтле кунаклар, менә Татарстанга сез килдегез, кунак булып йөрисез, беренче тапкыр гына түгел. Татарстанны, Казанны татар шәһәре дип әйтеп буламы? Менә татарча гына белеп, монда үзеңнең йомышларыңны башкарып, аңлашып, һәр кеше белән кибетләрдә нәрсәләрдер сатып алып, ниндидер оешмаларда мәсьәләләрне хәл итеп йөреп буламы? Айсыл әйтәсезме? Менә мин балалар тәрбияләү турында әйтмичә калдым инде. Әйтсәм ярыймы? Әлбәттә ярый. Менә минем хәзер кызыма, олы кызыма 4,5 яшь, ул татарча гына сөйләшә. Без Мельбурн шәһәренә күчтек, анда балалар бакчасына йөри, анда ул инглизчә сөйләшә. Һәм хәзер менә мин 3,5-нан башлап инде аңа русчаны да өйрәтә башладым. Әлегә әле шулай булып калыр инде иншалла, теге татарчаны хәзергә яхшы белә. Безгә татарча сөйләшә. Ничек өйрәтәм дигәннән, әлбәттә Татарстансыз мин моны булдырып чыга алмас идем. Татарстан минемчә тел саклауда барыбер социаль проектлар алып барды, киләчәктә дә алып барсын. Чөнки Татарстанда сакланмаса, без генә чит җирләрдә генә татар телен саклап кала алмабыз, дип менә минем шундый фикерем. Һәм балама менә мин иртүк торам, мәсәлән, без торабыз. Торык торналар, без аның белән мәсәлән әйтәбез. Юынабыз без, тагын ниндидер бер мин аңа әйтәм үземнең белгәнне. Шунда менә бергә кибеткә барабыз, үзем белгән татарча шигырьләрне сөйлим. Интернеттан табып без карыйбыз мультфильмнар, ләкин бу җитәрлек түгел. Бөтен мультфильмнар Абдулла Әлиш һәм Габдулла Тукайның әсәрләре буенча яңа дәрәҗәдә тәрҗемә ителгән мультфильмнар һәм балалар өчен кызыклы әсәрләр юк әлегә. Менә шунысы бар. Шуңа күрә хәзер бөтен өйрәнгәнебез минем аша һәм дә әлбәттә эштән кайтканда өйдә ирем белән дә инде гаиләдә гел менә шулай татар теле һәм дәвәтиләр алар белән дә үз туган телендә генә сөйләшәләр. Аннары кайчакта аңлату инде. Бу мөһим, бу әйбәт, белергә кирәк. Синең иң беренче дәрәҗәдә күп тел белү, бигрәк туган телеңне белү, ул синең кем икәнеңне саклап калу. Син үзеңне сакласаң, сине башка милләтләр дә хөрмәт итәчәк. Шуларны менә хәзергедән кичкенә чактан уен формасында мин аңлатырга тырышам. Һәм әлбәттә менә Татарстанга килгәч без әкият театрына бардык, өрә белмәгән күшек дигән спектакль карадык, Зөһрә дә менә бергә бардык. Мин бик шатланып кайттым, чөнки анда да нинди тема, балаларга менә шушы яшьтән аңлаталар. Кишек өрә белми. Бөтенсе гаҗәпләнеп калды. Өрә белү, ул бит кишекнең туган теле. Ничек инде өрә белми, ничек инде туган телен белми. Һәм балаларга да шул хәбәрне хәзердән аңлаталар. Килгән бит балалар залда бар иде, димәк, өйрәнүчеләр бар, өйрәнәләр, теләкләре бар, өмет бар дип менә шундый. Һәм сорауыгыз сезнең хәзер. Сорау буенча Татарстанда татар булып йөрү. Татарстанда татар белеп йөрү. Барыбер Татарстанда инде урыс телен белергә кирәк. Урамда бөтен кеше белән генә татарча мин үземнең минем шундый тормышка караш әлбәттә. Мин автобусга керәмме, кибеткә керәмме, баштан карыйм. Бөтен җирдә бит бар инде исемнәре язылган, татар исем икән, мин татарча мөнәҗәгать итәм. Аннары инде җавап бирәләрме, юкмы? Бирсәләр дәвамлаштырабыз, сөйләмәсәләр мин тыныч кына русчага күчәм инде. Алай бер нәрсә дә әйтмим. Менә бер кызык хәл булды бу миңа, үземә булды, күптән түгел, 3-4 көнлек. Мин пятерочкага кирдем инде. Сөтме шунда ипем алырга әнием, мин Азалия кызым янымда. Без үзебезчә менә татарча сөйләшеп йөрибез инде. Моны алыйкмы, кара ләни, моны алыйммы? Һәм бер ир кеше карап тора безгә инде. Карап тора, мин анары миңа ул дәште, урысча дәшә. Карагыз әле ди. Сез ди менә әниегез белән нинди телдә татарча сөйләшәсезме ул ди? Мәйтәм, татарча. Рәхмәт сезгә бик зур ди. Мин баштан аңламыйча калдым. Бу үзе Ингушетиядан килгән икән, мин дә Ингушетиядан килдем ди. Мин дә мин бик сирәк ишетәм монда татарча сөйләшүләрен дип ул миңа менә шундый әйтте.
Мен әйтәм, юктыр инде, Татарстан бит, сөйләшәләрдер, дип инде үзебезнекеләрен яклыйм бит инде. Ул әйтә, бик молодцы ди, бик шатлана. Мин дә кызыма ингушча өйрәтәм, без өйдә менә үзебезнең туган телдә сөйләшәбез ди. Ул әйтә, менә бит сез сөйләшәсез, русчагыз да сезнең бик яхшы, дип миңа комплимент итеп куйды инде. Сөйләшәләр инде, барыбер, минемчә сөйләшәләр, ләкин ике телне дә яхшы дәрәҗәдә белергә кирәк. Русчаны да без белергә тиеш. Татарча гына белеп булмый. Русчасын да, инглишчәсен дә хәзерге көндә татар шундый булырга тиеш. Бөтенесен белергә тиеш ул. Минемчә шул. Суфия апа, сезнең фикер? Менің фикеремдә мен менә Казанга килә башлагалы, менә 10 еллар булып калды. Ең бірінші келген вақытында мен тәржіманы арқылы сөйләшіп жүрген едім, татарша сөйләшулар бек аз. Ол вақытта біраз қиналдым. Соңға таба әкірін татарша сөйләушілер бек көбірек болды. Мен русша сөйлей алмаймын, шолай болса да әр жылы келем. Бір кім білән тәржіма арқылы сөйләшкенім де жоқ. Бүтін меңа татарша жауап бере, татарша сөйләші, Татарстанда мен татарша сөйләп яшәп жүрәм, шулай шатланып кына. Бик кыйналып кетмәдем инде. Орысча сөйләгән кешеләргә мен барып әйтәмен, татарча сөйләм, билегез сөйләңез дисәм, сөйлейләр алар белгән татарчасы буенча миңа, я орысчасын куша, аларның орысчасын мен дә азрак аңлап калдым. Шуның белән мен кыйналмыйм татарча. Бүтән әйберне кибеткә кирсәм дә, башка җиргә барсам да татарча сөйләсәм, русча сөйләшмим инде монда. Зөһрә, сез? Мин русчаны белмим, бәлки bir-iki сүз русча беләм. Хәтерлим, шул беренче тапкыр Татарстанга килгәндә, әнием икебез китап кибеткә кергән идек. Анда сатучылар үз арада татарча сөйләгәнне ишеттем. Мин шундый шатлаган идем. О, монда татарча сөйлиләр дип, шундый шатланып киткән идем. Әмма шул вакытта да әтием урысча әйбәт сөйли, әнием дә урысчаны аңлый. Шуңа күрә алар белән без белән бергә жүргәч, алар күп җирдә алар урысча сөйләп, без алар белән жүргәч, шундый җирдек. Минемчә, шул мин татарча белән генә монда йөри алмый идем. Урысчаны белергә кирәк монда. Тагын бер уен бар иде, китте инде. Рәхмәт, Зөһрә. Һәм инде коллегалар, сорауларыгыз булса, рәхим итегез. Сөембикә журналы, Гөлнур. Айсылу белән Зөһрәгә бүген балаларны үстерергә әлбәттә җиңелрәктер. Китаплар да барып җитә. Австралия хәзер безгә дөньяның икенче ягы кебек тоелмый инде, кайтулар да күбрәк. Менә Мөшәррәф бала үстергәндә аралар әле барбыр булай якын түгел идеме. Менә Мөшәррәф үзенекен әйтсен иде. Аның эш кызы да бик әйбәт итеп татарча сөйләшә. Телне ул ничек саклады икән, аның кында ишетсәк. Selam barınızga. Ismim Müşərrəf. Мен Татар-Башқұрт мәктәбіне uyuşturup alıp жүргенime 32 yıl bulan. Yukarıda kızlar da söylep bitti. Tatar tilini nechek saqlao meselesi turunda. Biz mine Zührədə şu biləkəy vaxtında şu məktəblərdə oqıған. Benim kızlar da şu məktəbdə oqub bitirlər Tatar tilini. Oqıda deyəndə indi gündəlik adətdə hər atnalıq hayatlar alarını İngiliz dili bilen biterler. Dostları da bütünler İngiliz dilinde. Tatarlar biz anda şaşılıp gene yaşayız bir rayonda tügül. Biz uçuraşularımızda şulay yok bayram günleri görüşəbiz. Birer cihilişlerde görüşüp söyləşəbiz. Şulay olsa da etməkçi ballarını tilde saxlav, bilgili ailə mühim orunda durar. Benim təcrübəmdə ballar üydə, ailədə bik əybət söyləşələr. Sonrunda alarının ki, praktis deyən dərsə ol bik az uçuruyub bizdə. Alarının öyrətüyü də bilgili məktəb mühim, ailə mühim, cəmiyyət ol bir rəhdə mühim deyib qarayım. Cəmiyyət en yuqarı orunda tura. Biz Avustraliyada yaşayan Tatarların təcrübəsinə qarağanda biz tilini kübrək ailədə, community, yəni cəmiyyətdə saxlarına tırışdıq.
Балаларımız özara söyleşkende ulular bilen Tatarca söyleşe. Yaşlarga kelgende bilgili sizin yaşlar kiblik Rus tiline köşken kiblik alarda Tatar İngiliz tiline köşerler tezgine. Gülnur'un mena bir oturgan sebebi de men balalarımda kişkene vaxtında bir kere katı tutaydım İngiliz tilinde. Hatta ki mektepke, men özüm bir mektepte işledim balalar bilen. Maşinada alır, artta oturgan şakları bula, onlar İngilizce söyləyəndə mən də maşinanı şitke toxtatıp, siz Tatarca söyləmeyince, mən maşinanı ücretmeyim diyeydim. Şulaya katı tuttum. Allah'a şükür eybət söyləşirlər, ama yine de onlar için İngiliz dili jеңil kelir. Bu yılda mana biz giduvimizge Avustralya'dan Moskva'ya kelgende balalarga bir türlü serious tuyuldu. Mesela Hafiza'nın birinci tapqır şitke çıgığı hem birinci tapqır Tataristan'a gidiyor. Anda bir türlü soğuk göründü, onlar bir koңulsuz buldular. Kazan aeroportuna kelip düşkenden keyin üçüsü de jügürüp kep, mında bizge bik rahat koңulumuzga yağımlı diye. Qaraptıram Tatarcha söylediler, onun ardına İngilizce, Rusça şular söylegeç, bular için koңullarına bik yakın keldiler. Tatar tilini saxlauda benim şahsen göz qarashim, cemiyet alıp baruda, mektep alıp baruda, bala üstürü tecrübelerime qaraganda bilgili gaile bik mühim. Bizde Xitayda, Xitay tilinde, Avustralya'da, İngiliz tilinde biz rahmet ettiğimiz etiyenimizge, alar bizni gailede terbiyeledi. Men özüm Tatar mektebi görmegenmin. Gailede öğrendim. 90-cı yılı Kazan'a kelip, bunda biraz Tatar tilleri öğrenip, bunda biz ruh aldık, köç aldık. İlin, jirin bik mühim narsa. Tataristan bizim için zor tayanç. Biz Tataristan'a tayanıp yaşayız. Tataristan ayakka basıp durayken, tilde eybet bulayken, elbette bizim de tilimiz yoğalmayaldı. Biz til yoğala deyip qaramayız, til yoğalmaz inşallah. Ama ilimiz tilde güçlü bulayken, balalarımız keleyken bunda Tatar tillerinde keldiler, okuylar yazılgan Tatar harfleri bilen Tatar tillerini okuylar. Rusçanı bilgili bizimkiler bilmeyi ağır keler. Öğrense bir geybet. Öğrenilmağın kişi için Tataristan elbette birinci orunda Tatar tili yazıp durarga tiyiş deyip hissettim men. Mening talabimde, mesela men özüm hazır Türk filmlerini qarayman, Türk tillerindeki yangalıklarını qarayız. Alar Türkiye elbette, Türkiye bilen salıştırıp da bulmuyor. Alar independent, özleri müstakil devlet tilinde söylüyor. Demek özünün tilini söylenip durayken, özünün devletin güçlü bulayken, bizge şundan köpküne filmler keleyken, bizge balalar filmi kelsin, zorlarının filmler bulsun, biz aların Tatar tilinde eybetlep qarayıblarımız ki, o da bizge bir zor tecrübe sabah olar. Bizge köbrek praktis bular diken söz. Şu anda Tataristan'da da bizim tileklerimiz köbrek filmler çıkarsın, balalar filmleri çıksın. Biz de qarab ilimizde yaşayalmasak da ilimizden kelgen filmler bilen eybetlep balalarımızga üretebiliriz deyip hissettim. Rahmet Müşerref Hanım. Rahmet. Kollegalar sorularınız var mı tağın? Rahim ediniz. Sorular demek hazır. Rahim ediniz. Benim ismim Leysen. Ben Kazan Föz haberler saytından jurnalist. Ayta bozğanlığışı, siz söyleyisizmizde özümüzün beyramlarımız var siz köpten tugulne Tataristan'da, Kazan'da, rayonlarda Sabantu beyrami gürlebizde. Sizde andi beyram var dediniz. Bolsa, belki siz alarda andi beyramda qatnaşqanda bulğanınız bardır. Neçe grek uzau sizde söylep gitseniz idi? Biz Sabatoy bayramlarını ozdurabız. Her yılı degen anda Tataristan'dan da artistler kele, konaklar kele, bek aybat ozduramız. Bizim Sabatoyumuz kışkana bir parkta oza. Biz özümüzde 300-350 Tatarımız anda köptüğümüz. Bütünsünüz jeyilip oynagan vaxtında Sabantoy oyunlarının bütünsünü oynayımız. At çaptırudan başka kuraş bulama, türlü yumurka qabı, arkan tartı, su kütərib yuguru, türlü balaların oyunları baranda.
Татарстанда ничек оздырса, біз де шулай оздырамыз. Бәлкім бізнекі бұрынғы вақытлардан әтиянилерінің заманда қалған қайбір ойынлар да бар, аларда бірге алып барып оздырамыз. Балаларымыз бек шат бола. Бізден башқа милләтләр, түрки милләтләр катнаша, һәм инглисләр, һәм дәүләт кешеләре дә килеп катнаша безнең Сабантуйга. Алар шатланып, киләсе Сабантуйны кайчан була торганын һәм безне чакырмай калмагыз дип бүтәнсә әйтеп шатланышып кайталар. Безнең Сабантуйларыбыз бик күңелле, бәләкәй булса да бүтән уеннарны уйнап уздыралар инде. Башкаларның ничек фикере бар, яшьләре нәрсә әйтә? Өстисез Майсул. Шулай Сабантуйлар бик күңелле үтә. Мин менә килгәннән бирле һәр ел диярлек бу бәйрәмне үткәрделәр. Алып баручылар булып үзебезнең яшьләрдән, мәсәлән, бер елны менә мин Равил белән алып бардым, икенче елны анда башка яшьләр, менә һәр елны менә үзләре инде яшьләр киләсе елга мин алып барам дип инде MC дип әйтәләр инде алып баручы. Һәм дә бит әле безгә Татарстандан да җырчылар килә. Ул да инде бик ямьләндерә, андагы Сабантуйны, күңелләрне күтәрә. Бик менә шулай гаилә бәйрәме кебек үтә ул. Анда Төрки генә милләтләр түгел, мәсәлән, Россиядән китеп анда яши торган урыс гаиләләр дә килә. Аларны да чакырабыз. Безнең ничек әйтергә, күңел киң инде, бәйрәм бит, килегез бергә бәйрәм итик дибез. Алар да балалары белән киләләр. Менә бик шатланып ошый инде аларга. Бергә итәбез. Ләкин алып барулар татар телендә була һәм инглишчәдә. Менә ике телдә бергә алып барыла инде анда. Шулай Сабантуйны татарча әйтәбез, инглишчәгә тәрҗемә ителә. Җырлар җырлыйбыз бергә, ашыйбыз, пикник бит инде, ширемгә утырып ашау нитә. Менә шулай үткәрелә. Аныл келген қонақларның өзі де мына ұйғыр, өзбек, түріклер һәм орыслар да өзләрінің концертларын қойып, біздің Сабантойымызды жанландырып бере. Алар да өзінің Сабантойы кебек, біздің Сабантойда бик шатланып, өз һөнәрләрен күрсәтеп, біздің ойынларға катнашып, берген бүләкләрімізгә шатланып кайталар инде. Рәхмәт, тагын сораулар бар? Ярыма тагын бер сорау. Менә әлеге проектларны, шундый милли проектларны дәүләт ягыннан берәр нинди ярдәм күрсәтеләме, яки бөтен чыгымнарны сез үзегез генә каплап барасызмы? Көп вакытында без бурын-бурыннан өзimiz алып барганбыз, соңга таба шул хөкүмәттән бераз ярдәме була. Безгә паркларның акчасын төләргә, анда коелган чатырларның акчасын төләргә бераз ярдәм итә аларда. Бу турысында Мөшәррәф көп беләде, Мөшәррәф үзенең фикерен әйтеп өссен. Юк, менә әйтәсе идем мин, гомумән Австралия дәүләте һәм хакимлекләре алар инде ярдәм итәләр бүтән менә нинди генә милләт булмасын, аларга аңлаталар, менә ярдәм бирәләр. Мәсәлән, шимбә, якшәмбе мәктәпләр бар бит инде, аларга мөмкинчелекләр бирелә. Бераз фандинг бирәләр, акча ниндидер процент бөтенләй булмаса да инде, ниндидер процент ярдәм була. Ул якына түгел, күңел ягыннан да хуплау бар. Менә мин шулай сизәм Австралиядә. Мәсәлән, мәктәпләрдә әлбәттә алар инглишчә укый балалар, ләкин була гармония көне дип әйтә, Harmony Day, гармония көне була. Ул көнне һәр бала үзенең милли киемен мәсәлән киеп килә ала мәктәпкә. Һәм укытучылар шатлана, сораулар сорый. Нинди телеңдә берничә сүз өйрәтәле безгә дип әйтергә мөмкин укытучылар. Алар бит инде инглишләр, алар кайберләре хәтта татар бу нинди тел дип сорыйлар. Biz менә минем балам хәзер балалар бакчасына йөри бит инде. Анда да иренмичә аңлаттым. Менә шулай, шушында яшибез, шушындый. Ничек сез исәннәшәсез, ничек сез сәлам дип әйтәсез. Аларын инде һәм киткәндә дә кызымны озатып калдылар. Исән-сау йөр, күңелле йөр, кайткач безгә татарча өйрәтерсең, яме дип. Шулай дип ярар, менә ул яктан ничек поддержи менә хуплап торалар инде. Ярдәм күрсәтәләр. Өйрәнү анары белә икән берничә тел, укытучылар да
по дип әйтәләр. Үзләр инглизләр әйтә, "Эх, мин бер генә тел беләм шул, ә сез менә әле тагын тел беләсез" дип комплиментлар ясыйлар. Менә шул. Рәхмәт. Сораулар бармы? Рәшит әфәнде, рәхим итегез. Бездә Аксутова дигән интернет телевидение бар. Аның җитәкчесе Рөстәм Сәрвәров инде. Ул әйтә, менә Австрия татарлары да безгә кирип карыйлар дип. Сезнең шул Аксутовага кирип караганыгыз бармы? Анда татарчага тәрҗемә ителгән мультфильмнар күп. Әйтеп, менә бу Простоквашино маҗаралары да һәм башкалар да әйтик, бу сериалы, инде сериалы фиксиләр, теге супер крылья, супер канатлар. Аларны карап буламы? Караганыгыз бармы мультфильмнар? Аксутовага кирип, сезнең гомумән интернетта утырасыздыр бит. Гафу итегез, минем әле караганым моны юк. Чөнки минем җыелган үземнең материалларым бар иде, моннан алып киткән китапларым бар иде. Һәм мин белмәгән идем, әлбәттә, хәзер инде кирип карарбыз, Алла бирсә, әйтербез. Зөһрә, сезнең? Әйе, минем дә караганым юк. Мин хәзер бик телим ди күп материалны диеп карарга, әмма мин шул кайдан табырга белмим хәзер. Тагын берсе, мин шул клавиатурам шул англис хәреф белән иде. Шул англис хәреф белән изләсәң, күп татарча әйберләрне табырга кыен була. Хәзер сирилек татарча алфавит белән клавиатура таптым. Инде хәзер шул татарча язсам, инде таба башладым. Шул хәзер инде ниятым бар, шул күбрәк материал табырга, әмма миңа белергә кирәк кайдан эзләргә. Анда татарча яза мәҗбүри түгел, анда латин хәрефләр белән язасың. Bütün saytlar ниләр өчен латин хәреф белән язсаң. Һәм миңа калсанда илләр белән илләр аша инде шикләүләр, барьерлар булырга мөмкин. Сез анда флешкалар белән әйтик, ул мультфильмнарны рәхәтләнеп алып китә аласыз, һәм тегендә тарата аласыз. Монда инде шикләүләр булырга мөмкин, чөнки интернетта метранда теге бер җирдән чит илгә әйтик, ул Россия өчен генә әлбәттә авторлык хукуклары бар әйтик. Аның өчен аларны әйтик инглизләрдән сатып алалар. Бәлки моны Россия өчен дә генә ярыйдыр. Сезгә менә Казанда булган фурсаттан файдаланып, ул фильмнарны, аларның эшләрен бушлай алып китә аласыз. Шул Аксутовадан. Йөкләп менә шул сайттан. Тагын сораулар, коллегалар? Сайттан түгел, үзләренә барып алырга кирәк. Әгәр дә сораулар булмаса, без матбугат конференциясын төгәллибез, чөнки мин күрәм, кайбер журналистларның үзләренең генә сораулары бар, безнең спикерларга һәм рәхим итегез, спикерлар бүлмәсенә анда интервью алырга була. Рәхмәт килүегез өчен, хөрмәтле кунаклар. Рәхмәт сезгә игътибарыгыз өчен, исән сау булыгыз. Рәхмәт сезгә дә. Австралиядан келген делегация турында. Сіз бик күбі, біз кіші болғансыз, әйме? Әскерен қалғансыз, әйме? Білесің, тағлимim бар еді, kitap gibi әйме, нәшриятынан. Шунда сіз қызығыз білән сөйтеттіңіз, 100 kitapны тәржімә еттіңіз, әйме? Бик қызық информация енді олайма. Сіз де мен барыңызда, әгер де kitap gibi әбірінші барыңыз.